Урсай авылында Мөхәммәд Закир мәчетен ачу тантанасы узды. Быел беренче ташын салган идек. Сезнең белән бергәләп менә ярты ел үтте. Яңа ел алдыннан, Аллага шөкер, мәчетебез калкып чыкты. Менә бүген бергәләп сезнең белән шушы мәчетебезне ачабыз. Бик зур рәхмәт, Рәсимә Азгаровна, сезгә. Без әле сезнең белән күрешкән юк иде. Менә Аллага шөкер, шундый якташларыбыз бар, изге кешеләребез бар. Менә шушы Урсай авылына, Азнакай районына шундый бүләк ясаганыгыз өчен бик зур рәхмәт бөтен халык исеменнән. Безләр өчен һәрвакыт хәер, ихсан, догада булган хөрмәтле мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламнарын сезләргә тапшырып калырга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Раббыбыз рәхмәтен әйләсен. Шулай бер-беребезгә хәер сәлам бирүләребез күңелләребездә җылылык хасил итсен. Йөзләребезне нурлы кылсын, ике дөньяның рәхмәтенә, бәрәкәтенә ирештерсен, кардәшләрем. Вы знаете, эта мечеть рождалась так. Когда я начала стареть, я поняла, что меня тянет, не знаю, свою родословную. Я была удивлена, что я нашла здесь очень-очень много своих родных. Причем эти родные, настолько я увидела в этих родных черты своих близких, черты отца. Папа родился в этой деревне, ему было 5 лет, когда пришли друзья и в 1937 году сказали: вы завтра будете отправлены в Сибирь, вы уезжайте. И он погрузил 6 детей на телегу и уехал в деревню Исмайлово, где они встретились с моей мамой. В общем-то, такая история. Но вы знаете, самое поразительное, что оказывается, на этом месте, я этого не знала, Гульназира Гарафиевна мне об этом сообщила, именно был сад яблоневый моего деда, и, видимо, дом был. Я этому просто была очень сильно поражена. Аллах Юрткан, наверное, это Вы знаете, я так счастлива от того, что здесь будет, видите, вторые ворота там, здесь будет шикарная детская площадка. И Гульназира Гарафиевна обещала восстановить яблоневые сады, которые были у моего деда. А в семье всегда шептались: Олмагашлары кувия, умарталары буарая, Урсай, Урсай, Урсай. Я помню это как в детстве они шептались. Шушы менә Рәсимә Азгаровна безнең авылыбызга килеп мәчет төзергә ниятләгәннән соң, без аның белән сөйләшеп, мин тәкъдим иттем шушы участокны. Аллаһның рәхмәте булсын, Рәсимә Азгаровна шушы участокны алып, без ярты ел эчендә шушы мәчетне торгыздык. Менә кемнәр ярдәм итте төзүдә? Төзүчеләребез, авылыбызның Рәсимә Азгаровнага безнең авылыбызның халкы да булышты. Төзүчеләребез бик әйбәт булды. Инзил, Ришатович, Айнур, Илнаровичлар, алар бүтән кешеләрен бүтән сәләтләрен шушы мәчетне торгызып бастырдылар. Бик авылыбыз халкына бик мәчетебез ошады, мәчетебез җылы, бүтән уңайлыклары булган, бүтән дин кануннарына китереп, кыйблага каратып төзелгән мәчетебез. Үзегез шунда яшисезме? Мен шушы авылда яшим. Менә мәчеткә йөрүчеләр бармы? Йөриләр, мәчеткә йөриләр. Безнең элеккеге мәчетебез хәзер булып калачак, безнең анда ифтарлар уздырачакбыз, мәҗлесләр, дини мәҗлесләр, исем кушулар, никахлар уздырачакбыз. Хәзерге вакытта да уку ир-атлар өчен һәм хатын-кызлар өчен оештырылган. Киләчәктә дә шушы мәчеттә без мәчет булып калып, уку йорты булып калачак инде безнең элеккеге мәчетебез, хәзерге действующий мәчетебез инде. Мәчетләребез булды. Бик сөенеп, шатланып йөрибез. 7 ел инде укыганыма иптәшләребез бар, 15 кыз. Йөрибез бергә. Бик шатланып, куанып киләбез. Дәвамлы булсын мәчетләребез. Шушындый мәчетләр салдырганга Алланың рәхмәтләре яусын. Соңыннан кунаклар мәчеттә намаз укыдылар, ил көннәребезнең иминлеген теләп дуга кылдылар.